мұғалимнары һәм шәкіртләре. Мен оқыған елларда бәхтемә қаршы Фәрзи абый мәктәпнең директоры еді. Фәрзи абый кол астында бик көчле физика, математика укытучылары тупланды. Хоҗа абый, Хамидуллин, Шавкат абый, Азгаров абый. Физика, математика укытуына түгел, башка фәннәрдән дә көчле укучылар булды. Әшәшка апай безгә бик яхшы тарих укытты. Адил апай бик яхшы рус теле укытты. Балтач мәктәбен ул елларда битергән егетләр барып, Мәскәү университетында барып, мехмат факультетына укырга керә алалар. Мин 10нчы классын битергәч, вузга, институтка керергә чыгып киткәндә, миңа абыем булай диде. Энем, син нинди вузга барсаң да физиканы, математиканы 5кә бирерлек. Шулай булып чыкты. Мин КФТга барып, физиканы да, математиканы 5кә бирдем. Физика бергәндә, экзамен бергәндә бик кызык бер хәл булды. Билетларга җавап бирдем. Бик матур абый утыра бер. Билеттан соң тагын бер сорау бирә. Ул мәсьәләне чишәм, икенче сорау бирә, ансы чишәм, өченче сорау, ансын да чишәм. Инде мин әзрәк курка башладым. Ничек инде бу? Ул әйтә, синең абыең Мөхәммәд исемле абыең бармы? Бар. Мин аның белән бергә укыдым ди. Институтта син оннан да узырган физик ди. Рәхмәт сиңа, абыеңа сәлам әйт. Абыйга менә шундый Нил Хабибуллин, доцент, каида ул доцент, зур галим дип атала инде каида. Миңа абый әйтә, "Эй, син физиканы аннан яхшырак беләсең, ул гомер буе эшләгә укыды физиканы институтта, миннән күчеп язып барсында" дип. Ана шундый дәрәҗәдә физика, математика укыттылар. Шуңа күрә мәктәптән математика фәннәре буенча профессор, Татарстан фәннәр академиясенең агзасы Илсур Абдулхаев булды. Казанда университетта иң зур математикларның берсе. Шуңа күрә Равил Фахриддинов булды һәм башкалар. Минем фикеремчә, менә физика, математика төп фән дөньяда, оннан соң химия, биология. Шул җиткән биеклекне төшермәскә иде. Соңгы елларда яшьләр арасында физика, математиканың дәрәҗәсе чыгып бара. Бөтенесе артист булырга тели, түрә булырга тели. Мин сезгә әйтергә телим. Бер генә министр Россиянең чит елгә барып министр була алганы юк. Була алмаячак та. Меңнәрчә Россия профессорлары кайсы илгә барса да профессор булып эшли. Америкада Россия профессорлары эшли, Германиядә профессорлар эшли. Шуңа күрә түрә булу бер көнлек, галим булу мәңгелек. Галим Африкада галим. Яшьләргә минем киңәшем, төп фәнне онытмагыз. Яхшы физика, математика белгән кеше һәр эшне булдыра ала. Гуманитарий да була ала, экономист да була ала, физик та, математик та һәм башкалар. Ну, сүзнең ахырында минем татар теле, туган телебез буенча бер сүз әйтәсем килә. Соңгы елны менә бу ел бигрәк инде безнең туган телебезгә куркыныч яный башлады, дәвамда зур куркынычлар. Аннары халык арасында да бар, имеш, татар теленең кирәге юк, урысча белгә җитте, укымашалык гына. Менә шул ялгыштан минем сезне дөрес юлга барасым килә. Минем ике кызым бар, икесе дә Казанда татар гимназиясен бетерделәр. Татарчаны миннән дә әйбәт беләләр. Олы кызым Америкада, Лос-Анджелеста, татарсыннан соң тагын 5 тел белә. Инглизчә белә, фарсыча белә, арабча белә, төрекчә белә, русча белә. Бүген ул университет битергән Лос-Анджелеста. Бүген аны университетка чакырдылар татар телен укытырга, мөгаллима итеп. Лос-Анджелес университетында ул татар телен укыта. Менә сез мәктәптә татар телен укытасыз. Гимназияда алган татар теле белеме белән ул хәзер Америкада университетта эшли. Икенче кызым Германияда ул инглизчә, немецчә, французча, татарча, русча, төрекчә. Татарча мәктәп бетереп, беркемнән дә ким түгел. Киресенчә, татарчаны яхшы белгән кеше инглизчәне бик тиз өйрәнә. Ике тел белсәң, русча, татарча. Өченче тел җайлырак бирелә, дүртенче тел дә җайлырак. Шуңа күрә туган телгә ихтирам зур булырга тиеш. Мин безнең республикабызда ике дәүләт теле, бер-ике җөмлә урысча да әйтим инде. Менә шундый бер аксиома бар. Мин
исчезновение наций и языков приводит к деградации гена человечества. Аннары her millet үз телен үзе сакларга тиеш. Бер кем дә безгә килеп татар телен сакларга булышачак түгел. Ә менә югалтсак, әйтүчеләр күп булар. Бу җибегән халык үз телен саклый алмады. Үз телен югалтты, бу татарлар белән сөйләшмәскә мөмкин. Шуңа күрә мин сезне бик үтенеп сорыйм, бу татарның тамыры җибәргән безнең арча яклары, Тукай яклары туган телне сакларга. Бигрәк тә менә бу көннәрдә бик авыр көннәр татар теле өчен. Хотя мин химия фәннәре докторы, химия фәннәре профессоры, химия фәннәре академигы. Аллаһ ашкы 4 телдә сөйләшәм, татарчада, русчада, немецчада, инглизчада. Әмма татар телен саклау безнең бурыч. Безнең бурыч. Аллаһ Тәгалә теге дөньяда һәр кемне үз телендә каршы алыр ди. Үз телендә сорау бирер ди. Шуңа күрә теге дөньяда уйларга кирәк. Мин тагын бер мәртәбә барыгызны бу юбилей белән котлыйм. 90 ел бик зур юбилей. Балтач мәктәбе республикабызда беренчеләрдән санала. Россиядә да беренчегә чыгып. Тазалык, саулык, бәхет сезгә барыгыз.